Ан Әнәсин. Әнәстән хәбәр ителә. Каля Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям кыйлу, фәйнә шаятина ла тақил. Аллаһның илчесе саллаллаху алейхи ва саллям әйтте, кайлүле ясагыз. Чынлыкта шайтан кайлүле ясамый. Кайлүле ягъни э, көндезнең көннең уртасында йоклап ял итеп алыгыз. Чынлыкта шайтан көндез йокламый. Көндез йокламый. Кайлүле ул э, әйткәнебезчә көннең уртасында ял итеп алу. Көннең уртасында ял итеп алу һәм бу пәйгамбәребезнең сөннәте булып тора. Безнең җирлекләрдә бу киң таралмаган. Ни өчен? Чөнки беренчедән э, без моны белмибез. Икенчедән без э, иртә тормыйбыз, төнге тәһәҗҗүд намазларга тормыйбыз. Һәм инде ни кызганыч, күбебез хәтта иртәнге намазга да тормый. Хәтта иртәнге намазга да тормый. Һәм инде э, кайлюляның вакыты, шушы көндез йоклап алуның вакыты өйләгә кадәр дә ярый, өйлә вакытында да ярый, шулай ук өйләдән соң да ярый, өйләдән соң да ярый. Ләкин сәхабәләр вакытында, элекке вакытта инде безгә кадәр булганнар өйләгә кадәр йоклый торган булганнар. Өйләгә кадәр йоклый торган булганнар. Ләкин галимнәребез әйтә, әйткәнебезчә, өйләгә кадәр хәтле дә, өйләгә кадәр дә ярый, шулай ук өйләдән соң да ярый. Һәм моның әгәр дә шушы көндез ятып алуның бәрәкәте бик зур. Бәрәкәте бик зур. Һәм кем дә кем бүгенге көндә моны тормышына ашыра икән, ягъни көндез ятып ала икән, ул моны белә. Аллаһ субхана тәгалә шуннан соң калган көнгә бәрәкәт бирә, шулай ук көч-куәт бирә, шулай ук көч-куәт бирә. Әлбәттә инде, әгәр без бүген сәгать 9-да, 10-да гына торабыз икән, йокыдан монда нинди кайлүл турында сүз барсын? Монда сүз бара, кем төнге төнге намазга тора, төннәрен тәһәҗҗүд намазын укый, шулай ук иртәнге фәҗергә тора. Шушы фәҗр вакытларын Коръән укып, зикерләр әйтеп уздыра. Әлбәттә, бу кеше өчен инде бу әгәр кеше шулай итеп тора икән, ул кайлүлсез йөри алмаячак, ул теләсә теләмәсә дә шул вакытта аның йокысы киләчәк һәм инде йоклап алачак. Ләкин ничек булса да бу гамәлнең Бу гамәлнең бәрәкәте бик зур һәм бу пәйгамбәребезнең сөннәте сөннәте булып тора. Һәм инде кайлүл мәсьәләсенә килгәндә, аның вакыты озак түгел. Ягъни анда өчәр, дүртәр сәгать йоклау түгел, анда э, ярты сәгать, 20 минут, яисә бер сәгать йоклап алу.